Татар матбугаты ойруша нинди темаларны яктырта. Атналык күзәтү белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Игътибар иткәнегез бардыр. Тормышта соңгы 2 елда шым арта, караңгылык көчәя. Яңалыклар тасмасында сөенечле хәбәрләр очрамый диярлек. Авыр хисләр тудыра торганнары өстенлек ала. Кешелек дөньясына ни булды? Ни өчен бәла-казалар чылбыры планетаны шулай чолгап ала һәм ычкындырмый? Иң мөһиме, зур авырлыклар алдында үзеңне ничек тотарга? Ватаным Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов әнә шушы четерекле сорауларга бик тәфсилле, шандыргыч җавап бирергә тырышкан үзенең 2 ел чатында дигән язмасында. Баксаң, без проблемаларны үзебез үк китереп чыгарабыз да, шуның алдында аптырап калып, үзебезне тупикка илтеп торабыз икән бит. Автор раславынча, аяк акыл белән эш итүчеләр проблема чишелешенең 2 сулын күрә дә, шуларның кулайрагын сайлап ала. Кыскасы, бу язманы һәр кайсыбыз да укып чыкса иде. Дәүләт Думасы депутаты Владимир Жириновский тагын бер гаугалы проблеманы искә калкытты. Мәктәпләргә җинси тәрбия дәресләре кертергә тәкъдим итте. Аның фикеренчә, әлеге сәгатьләр йогышлы авырулар, бала төшерүләр санын киметергә ярдәм итәчәк. Яшерен теманы балаларга кем өйрәтергә тиеш? Мәктәпме, әти-әниме, әллә табиблармы? Ватан Татарстан газетасы журналисты әлеге сорауларга барлык яктан да килеп җавап эзләп караган һәм тапкан да ул җавапларны. Уят дәресләр исемле язманы укып чыгучылар да табаша ул җавапларны. Балалы гаиләләр өчен бер генә дә кирәкмәс җаваплар түгел алар. Шушы көннәрдә 60 яшын тутырган язучы Ләбиб Лерон белән үткәрелгән тәфсилле әңгәмәне дә шул ук Ватан Татарстан газетасыннан укырга мөмкин. Быел җәй бийек шәхесләребез үзеннән сәфәрләр оештырган язучы һәм безнең Мирас журналының мөхәррире кызыклы күзәтүләре, сискәндерлек фикерләре белән уртаклашып булай дигән. Башкортлар белән татарлар арасындагы элемтәләрне ныгытырга кирәк. Без бит бер тамыр балалары. Якынаюыбыз халыкларыбызга яхшылык булып әйләнеп кайтыр. Ярагаюыбыз кемнедер сөендерер, үзебезне зәгыйфләндерер, упкынга китереп терәр. Татарстан яшьләр газетасында заманында Түбән Камадагы атаклы җидегән чишмә әдәби музыкаль берләшмә эчендә кайнаган Алмаз Хәмзин кабат химиклар каласына барып, мәдәният сараенда җидегән чишмә форматында очрашу үткәргән. Халык язучысы Рабит Батулла белән халыктан да алмый тыңлаган, алкышлаган, гаҗәпләнгән, көлгән, кыскасы тансыклаган андый кичәләрне. Димәк, заманага сылтамыйча гына тергезеп җибәрергә кирәк андый кара-каршы утырып аңлашуларын дигән фикер килә башка әлеге язманы укыганда. Халкыбызның киң катламга мәгълүм булмаган тарихи мирасы белән кызыксынучылар безнең Мирас журналын көтеп ала торганнардыр. Мин үзем әлеге журналның ноябрь санында Шырыс Гуркин дигән Алтай татарларыннан булган талантлы рәссамны ачтым. 20нче гасыр башында иҗат иткән бу шәхес изеннән югарыда искә алынган юбилер язучы Ләбиб Лерон йөргән. Чын мәгънәсендәге ачыш бу. Милләтебезгә бик күп танылган шәхесләр биргән, тәтештә аларның истәлеге сакланмавы, күрсәтелмәү турында да әлеге журналдан укып белергә була. Укудан һәм танып белүдән туктамасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.